Һаумыгыз, эфирда яңалыктар хезмәте студияла Лилия Әделбаева. Мин һезде Сибай калаһында булып узган саралар менән таныштырып үтәм. Республика башлыгы Ради Хабиров карарына ярашлы Бөек Ватан һугышы ветерандары янгынды искәртү коралмалары менән бушлай тәкъдим ителә. Республика буенча быел май аена тиклем яугирләр яшәгән йортларга 40 мең тирәһе шундай прибор куелырга тиеш. Был эш Сибай калаһында ла әүдем бара. Янгынды искәртү корылмалары яшәеште күпкә хәүефһезлерәк итә. Башкортстанда 2016 елдан алып республика казнаһы исәбенә 160 меңдән ашу ошондай прибор куелган. Искәртү корылмалары менән ишле гаиләләр, яңгыр яшәүче олылар, шулай ук сабыйлары туган яшьтәр бушлай тәэмин ителә. Республика башлыгы Ради Хабиров карарына ярашлы быел 9 майга тиклем Бөек Ватан һугышы ветерандары яшәгән өй һәм фатирдар шундай прибордар менән тулыгынча яһазландырылырга тиеш. Сибай калаһында 14 ветеран бар. Шарга бөгөнгә коюп сара тиешбез ошо корылмаларды. Бу корылмаларды алганда кешенең гомерен бик һәйбәт коткара. Чөнки быел адакы 3 ел эчендә ошо корылма аркасында 363 кешенең гомере коткарылган. Уның исеннән 744 кенә баланың гомере коткарылган. Шуңа күрә бұл яңа қарар бойынша бұл категорияға бушлай тарату бойынша ошо ветерандарды индирилеринде. Янгын сыгуын искәртүче прибордар төтөнгә бик һизгер. Бәләкәй генә ут барлыгын тойган корылма көчле тавыш бирә башлай. Буны хатта күршеләр дә ишетүе ихтимал. Быел гыйнвардан алып республикала шундай 8 осрак теркәлгән. Корылма ярдәмендә 20 кешенең гомере һаклап калынган. Шуларның 13-ө балалар. Гөлсәрия Билева, Ринат Музафаров, Радмир Исәнголов, Любовь Карпова, яңалыктар хезмәте. Олы хөрмәткә ия тыл ветераны. Каллашыбыз Мәхмүтиян Хәлиулла улы Мәхәянов 60 ел стажы булган укытучы. Бөек Ватан һугышы мәлендә 13 яшьлек кенә үсмер туган авылы мәктәбендә укучыларына тәүге дәресләр бирә башлай. Бөек Ватан һугышы башланганын Мәхмүтиян Хәлиулла улы яхшы хәтерләй. Ил иңенә төшкән кайгынан хатта кескәй балалар да олыгаеп киткәндәй булды ди ул. Атаһы һугышка алынгас, уны район үзәгенә тиклем үзе озата бара. Армиягә китеп иңтәүдә тайды бүтәнек үзгәрттек киемнәрен. Тәк мамык салварды районнан алып бирдек. Шуннан уфайкы яңадан алып бирдек. Ана шулай итеп шуның азыкты кувалды ашара. Шуннан неге китте? Районный центрга анда мин дә оша барып арыягына алатышып калдым атаемды. Был мәлдә Мәхмүтиян Хәлиулла улы 13 яшьлек үсмер була. Ул да тистердәре кебек берәм-берәм һугышка китә башлаган ир-егеттәр урынына алмашка баса. Мен юлда айтқан ауылда башланды, оқытушы болып башланым. Бәләкәйден ештен оқытушылық ішіне башландым. Район бойынша өзінің бізді оқытқанда директор школы болған кіші Исентеев Фәхәт Шәрифуллович ол Зaf районы болып кетті. Зафрайна болып кетті. Біздің өзі оқытқан балаларды оқытушы еттіріп, адарға өзі йөри башланып. Ауыр елдар булуына карамастан, мәктәптә уку бер генә көнгә лә туктатылманы ди Мәхмүтиян Хәлиулла улы. Дәрестән һуң укучылары менән колхоз басуына эшкә сыга, бынан тыш кәнсәлә исәпсе булып бухгалтерга ярдәмлаша. Уның бындай әүдемлеге һугыштан һуң да дәвам итә. Атайыбыз безнең мәктәптә генә эшләп калманы, әлбиттә. Безнең әсәйебездә көчле укытучы булды, математик булды. Атайыбыз мәктәп җитәкчесе булды бит, директор мәктәптән, Ялайыр мәктәпләрен 4 мәктәптә ул төзү төзекләндерде. Шуннан һуң Емәгать эшләре менән күп булышты.
Biz owaq inek, biz kömek bala bolup üstek. Şundan hoň ular kisten bir wagtala kisken üýde oturmanlar. Awulda bana eseyim hatan kızlardan reisi boldy. Atayım partiya ýetekçisi boldy. Agit brigada ýetekçisi boldy. Ataseler komitetiniň ýetekçisi boldy. Şundan kiske okutudy, öýüşdirdi, kiske okutusy. Awuldar boylap balalardy okuta turgaýdylar. Şundan hoň hem başga şunday ýemagat işlerinde her wagt aktiv boldylar. 60 yıl pedagogik стажы булган Мәхмүтян Хәлиулла улына бүгін 92 яшь. Ул балалары куанысына, уларның уңышына һөйенеп гомер итә. Шәҗәрәне дәвам итәрдә иян һәм бүләләр барты мәгариф ветераны. Был гаиләлә Мәхияновтарның нәсел агасын төҙөүгә бик зур игътибар бирәләр. Шәҗәрә туплауга уга әйтергез булгандыр, уның авылын нык яратуы. Ул туган ягын, туган авылын шул тиклем ярата. Шуннан менә уның yeğenleri, yeğensердәре күп хәзер безнең бүләселәре күп. Ул үзенең белгәннәрен, үзенең мөхәббәтен үзе генә белеп түгел, шул балаларына безгә, безнең балаларга, безнең балаларның балаларына белеп калдыру өчен һәм безнең гаилә, безнең ара өчен генә түгел, шул безнең нәсел өчен дип шәҗәрәне ул тулыландырып тупларга булды һәм без ярдәм иттек. Бына без шәҗәрә байрамын ел хайын үткәрәбез. Мәхияновтарның шәҗәрәһендә бүген 20 буын теркәлгән. Улар араһында билдәле дин әһелләре, дәрәҗәле хәрбиләр, мәгърифәтчеләр, табиптар бар. Һәр кемде исемләп беләләр. Мәхиян исемле Мәксүт авылында Мәхиян ташы бар. Ул тоткында Мәхиян касып килеп, шул ташта яшенеп утырган булган. Шуга Мәхиян ташы дип атала. Без ягын һәр вакытта кайтканда балаларны алып шул Мәхиян ташына барып, ул үзе мулла була. Адактан шул таштың өстендә утырып намаз укыр булган. Шуга менә без ягын кайтсак, шунда таш тугай дигән тугайның эргәһендә балаларны алып барып, шуны һөйләп, Мәхиян ташында һәр вакытта булып китәбез инде. Мәхмүтян Хәлиулла улы үзенең янтөяге Елайыр районының Ерһу атамаларын, билдәле якташтарын да теркәп бара. Табигатты кадерләгән, тарихты белгән яшь бауындың киләсәге барты тәҗрибәле укытучысы. Әйткәндәй, мәгариф ветераны Мәхмүт авылының почетлы гражданины. Атай менән әсәй үзләре укымышлы булгач, безне укытырга тырыштылар. Врач укытучысы дип аны шайтып, очередлап безне югары уку йортларында һәрберебезгә югары белем бирергә тырышты. Аллага шөкер, атай безгә рәхмәт әйтәбез. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешколов, Любовь Карпова, Яңлыктар хезмәте. Яшь буында патриотик рух тәрбияләү, уларды илһияр граждандар итеп үстерү өчен илебезнең тарихына игътибар, халкыбыз үткәненә хөрмәт тәрбияләү кирәк. Музыка колледжында әзерләнгән концерт бөек еңүнең 75 еллыгына арналды. Язгы каникулдар алдынан Сибай калаһының урта махсус музыка колледжы укучылары бөек еңүнең 75 еллыгына арналган концерт тәкъдим итте. Сараның төп максаты укучыларга совет солдаттарының каһарманлыгын күрһәтү, туган илгә һөйү тәрбияләү. Концерт программаһы кыллы, фортепиано, тынлы һәм һукма инструментар бүлегендә укучы яшь музыканттарның сыгышынан торды. Сәхнәлә үзләрен ышаныслы һәм кыю тоткан балалар ата-әсәйләре алдында бер ат каушаһа ла һынатманылар. Был концертта мин сыгырга курктым. Чөнки атайым, әсәйем, укытучыларым алдында торып сыгыш яһарга курктым. Бұл концертка без нык әзерләндек, курыктык, сыгыш ягында. Чөнки әсәй, атай алдында сыгыш яһарга нык куркабыз. Biz монда öğrendik yırlarga, şiir heylerge, beyirge. Biz beyuge нык uzak әзерләндек. Ул бейу арналган 75 еллыгына.
һугыштың. Қалабыздағы музыка колледжінің филиалы 1994 елдан алып эшләй. Унда кала балалары гына түгел, төрле райондардан да килеп музыкаль белем алу мөмкинлеге бар. Әлегә тиклем колледж мәгариф өлкәһендә музыка йолаларын һаклаган алдыңгы учреждение булып һанала. Зөһрә Исәндәүләтова, Лилия Әделбаева, Руслан Көмешколов, Любовь Карпова, Яңалыктар хезмәте. Ә хәзер республика яңалыктары хакында кыскасы. 2 апрельдән Башкортстан мәктәптәре дистанцион укытуды башлай. Әле укучыларның язгы каникулдары бара. Өйдән укуга шулай ук республиканың колледждары күсте. Югары уку йортларында дистанцион уку 16 марттан алып оештырылган. Быел Башкортстандың халык шагыйре Мажит Гафуридің тууына 140 ел тула. Республикала ул киң билдәлеп үтеләсәк. Башкорт әдәбияты классигының исемен Гафури районы Башкорт дәүләт академия драма театры урам һәм парктар йөртә. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева эшләнем. Киләһе очрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз.